Хәйерле көн, хөрмәтле дуслар! Эфирдә кайнар яңалыклар! Татарстанда татар телен белгән һәр кем өчен татар сүзе дигән яңа бәйге игълан ителде. Әлеге бәйгедә катнашу шартлары бик гади. Үзең яраткан татарча әсәреңне видеога төшерергә һәм 15 декабрьгә кадәр татар филармониясының электрон адресына яисә WhatsApp номерына җибәрергә кирәк. Нәтиҗәләр 2021 елның 21 февральдә халыкара туган тел көнендә татар филармониясында ясалачак. Татар сүзе бик әйбәт. Тел булганда ил яши. Халыкны бергә бәйләп.